Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға тоба койбір темалар турында. Ноща рекорд жолда тәулік ішінде 22 кішіде коронавирус ошықланды. Әкірінләп ғадәти тұрмышқа, Татарстанда изоляциядан этаплап шығу планы қорала. Үлімсіз полк онлайн батырларының исемен мәңгіләштіру үшін нишләргә. Шолыда COVID-19 белән авырларның ошыкланган очраклары буенча рекорд куелды. Соңгы тәүлектә шәһәрдә 22 яңа очрак ошыкланган, Татарстанда 105. Шолда 7 майга коронавирус белән авырларның 172 очрагы теркәлгән. Республикада авырларның гомуми саны 1415, аларның 375 расланган диагноз белән стационарда. 6 пациент үпкәләренең ясалма вентиляциясе аппаратларына тоташтырылган. 12 майдан Россияда изоляцияләүдән этаплап чыгу башланачак. Татарстанда бу беренче чиратта нинди өлкәләрдә булачагы якын көннәрдә билгеләнәчәк. Республика инде изоляциядан чыгуның беренче этабында план төзегәндә икътисадның һәм гражданнарның сәламәтлеген тәэмин итүне күздә тотарга кирәк дип билгеләп үтте Татарстан президенты матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова. План эшләнгән, ул хәзер Рөстәм Миңнеханов каравында. Президент башта аны һәр пункты буенча белгечләрне тыңлый. Роспотребнадзор предприятиеләр һәм җәмәгать урыннарын катгый күзәтәчәк. Барлык этапларда да битлекләр кию таләп ителәчәк. Бу принцип озак гамәлдә булачак. Барлык карарлар куркынычсызлык санитария-эпидемиология таләпләре үтәлгән очракта гына мөмкин. Без инде кибетләр, җәмәгать транспорт урамда кешеләр җыелу урыннарында мәҗбүри социаль дистанция саклау таләбе турында сөйлибез. Бу принципиаль позиция һәм бу режимнан чыгудан төп шарты. Мәктәпләрдә уку елы тәмамлану вакыты билгеләнде. Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгында ата-аналарның күп санлы мөрәҗәгатьләренә аңлатма бирделәр. 12 майдан республика укучылары укуларын дистанцион рәвештә дәвам итәчәк. 1 сыйныфтан 8 сыйныфка кадәр укучылар 23 майга, өлкән, ягъни 9, 10 һәм 1 сыйныф укучылары 30 майга кадәр укыячаклар дип планлаштырыла. Җылылык турбаларын сынау вакытын күчерергә һәм планлаштырылганча берничә микрорайонда 12 майдан кайнар суны өзмәскә. Эпидситуация белән бәйле рәвештә шәһәр мэры Наил Мәгъдиев шундый карар кабул итте. Мэр сүзләренчә, халык булай да уңайсызлыклар кичерә. Исегезгә төшерәбез, опрессовканың беренче этабы 12 майдан 26 майга кадәр планлаштырылган иде. Әмма шәһәрдәшләр өйдә булганда без аларны кайнар су белән тулысынча тәэмин итәргә тиеш дип белдерде шәһәр мэры. Шолда бакча сезоны 1 майда старт алды. Бакча ширкәтләренә кадәр бер юлы берничә пункттан автобуслар оештырылган. Эпидситуацияны исәпкә алып, транспортта бакчачыларга барлык санитар-эпидемиологик таләпләрне үтәргә киңәш ителде. Тулырак алдагы сюжетта. Бакчага китәргә шәһәрдә 5 тукталыш пункты каралган. Машина төзелеше урамындагы Мегастрой гипермаркеты, автостанция, студентлар урамы, аяк киеме йорты һәм 51 комплекс. Бакчачыларны зур, урта һәм аз сыйдырышлы автобуслар ташый. Бакчачылар автобусларда битлекләр кияргә, шәһәргә кайту өчен СМС рөхсәт алырга тиеш. Автобусларда битлекләрсез керү тыела дигән белдерүләр эленеп тора. Бу кагыйдәләрнең үтәлешен машина йөртүчеләр контрольдә тота. Бакчачыларга бару өчен СМС рөхсәтне атнага 4 тапкыр алырга мөмкин. Приятные были люди, сказали, и выполнила ли я все требования, по которым мы должны осуществлять наш проезд в огороды. Поэтому все нормально. А что именно? СМС? СМС-ку, да. Проблемаларда бар, бакчачылар өчен автобус юнәлешен билгели торган язулар куярга өлгермәгәннәр. Организовано поначалу было плохо, скажу. Тут толпа народу была, все кричат. Кто, где, никаких табличек. Вы посмотрите, табличек никаких нету. Правда, автобусы потом четко организовали. Проблема тиз арада хәл ителде һәм узату пунктында язулар урнаштырылды. Майданчыкта эскәмияләр дә артты. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. 6 майдан Татарстанда зиратларга бару рөхсәт ителә. Мондый карар Татарстан Республикасы министрлар кабинетында узган киңәшмәдә кабул ителде. Рөхсәтне СМС аша алырга мөмкин. Эпидситуация аркасында зират эшенә кайбер үзгәрешләр кертелде. Хәзер христиан зираты территориясына бәйрәм көннәрендә генә түгел, эш көннәрендә дә машина белән керү тыела. Туганнарының каберләренә җәяү генә барып була. Мөселман зиратына килгәндә бу яктан үзгәрешләр юк. Постановление такое, да, только рабочим. Вот разрешение у человека есть, как бы они подписал директор, мы пускаем. Без разрешения никого не пускаем.
Битле һәм перчаткаларга килгәндә бу таләпләрнең үтәлешен күзәтеп торучы айрым кеше юк. Зиратларга шәһәрдәшләр СМС рөхсәт алып атнага бер тапкыр килә алачак. Рөхсәт алу өчен 2590 номерына СМС хәбәр җибәрергә кирәк. Рөхсәт 1 сәгатькә бирелә. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Хөкүмәт коллекторлар өчен тыю турындагы закон проектын хупламады. Бурыччылар белән хезмәттәшлек итү өчен башка затларны җәлеп итүне тыю турындагы закон проекты инициативасы коллекторлык агентлыклары эшчәнлеген тыярга тиеш иде. Хөкүмәт билгеләп үткәнчә, юридик затларның дәүләт реестрына кертелмәгән коллекторлык агентлыклары бу өлкәдә иң күп хокук бузучылар санала. Тик хакимиятләр мондый оешмалар юкка чыкмаячак дип саный, ә бары легаль булмаган төстә эшләячәк. Шуңа бәйле рәвештә тәкъдим ителгән карарның криминаль нәтиҗәләре шактый зур булачак диелә документта. Татарстанда үлемсез полк халыкара иҗтимагый акциясе быел онлайн режимда узачак. Әлеге карар эпидситуация белән бәйле рәвештә саклану өчен кабул ителде. Кагыйдәләр буенча катнашучыларга Бөек Ватан сугышында катнашкан туганы турында мәгълүмат җыярга, туганының фотосы күренә торган видео төшерергә яки фотография ясарга, ә текстта үзенең героеның фамилиясын, исемен, әтисенең исемен, кайсы гаскәрдә хезмәт итүен яки эшчәнлек төрен, сугышта катнашу елларын һәм мөһим тыелган теләсә нинди мәгълүматны күрсәтергә кирәк. Алынган материаллар ВКонтакте, Инстаграм яки Одноклассники социаль челтәрендә акциядә катнашучының шәхси сәхифәсендә 5 майга кадәр урнаштырылырга тиеш. Текстта шулай ук «Бессмертный полк онлайн», «Бессмертный полк Татарстан» хэштегларын өстәргә кирәк. Проектка теләге булган һәркем кушыла ала. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 8 май көне сәхәр 1 сәгать 31 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 23 минутта башлана. Онытканлык белән ашау эчү уразаны бозмый. Әгәр кеше үзенең ураза тотканлыгын исенә төшү белән ашау эшене туктатып, авызына капкан ризыкны чайкап чыгарса, уразасы дәвам итә. Әгәр ураза тотканлыгын исенә төшергәннән соң да капкан ризыгын йотып җибәргә өлгерсә, ураза бозыла. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06.